Сәлемсіз, менің есімім Люция Халимова. Мен күбәләкләр үстерәм. Тропик күбәләкләр үрчетү эше белән Люция Халимова 11 ел шөгыльләнә. Ябалак күзе, җилкән канатлы күбәләкләр, атлас аттакус исемле тау искус күбәләк һәм башкалар. Хәвәскәр энтомолог арсеналында 30-га якын төр тропик күбәләкне очратырга мөмкин. Без курчакларны чит илдән алып киләбез. Курчакларга аларга инсектариум кирәк. Монда принцип күрсәтелгән. Аквариум сыман әйбер. Курчаклар эленеп тора торган таяк кирәк. Безнең инсектариумда анда автомат техника ул дымлылыкны, температураны гел бер уровеньда тота. Монда инде дымлылык өчен менә арбизлар кулланабыз һәм җылы квартирада, җылы бүлмәдә тотабыз. Менә бу курчактан бу күбәләк туачак. Күрәсезме, эчендә җүшләнеп чыккан кебек. Ул менә бу курчакның стенкалары ул бик нишкәләнә һәм менә бу курчак күбәләкнең төсе чыга башлый. Монда күренә, кызыл төс бу, даже розовый дип әйтеп була. Монда да күренә курчакта шундый төс. Менә шулай итеп канатлары күренә башлагач, бу курчак димәк инде менә минуттан минутка ачылырга әзер. Күбәләккә тугачтан соң берничә сәгать эленеп торырга кирәк. Күбәләкләр тугач, алар канатларын аска җәя, монда да күрсәтеп чыгам. Аларга аска җәеп канатларын эленеп торырга кирәк берничә сәгать. Әгәр дә андый уңайлык булмаса, бер җирдә канатларын булай итеп ятса, канатлары дөрес җәелмичә күбәләк инде очмаячак. Курчаклар, алар безнең урамда еш кына очрыйлар, ләкин без аларны күрмибез. Чөнки алар бездән качалар. Мәсәлән, менә бу курчаклар, алар шундый селкенәләр алар. Бу тере курчаклар. Менә бу яшел курчаклар, алар яшел үлән арасында, яшел яфраклар арасында качалар димәк. Әле булай итеп карасак, алар бик кызык бурыннары, башлары бар кебек. Бөрүктер, ләкин төсләре белән аерылып торалар. Нинди условияларда курчакка әверленә корт, шуның төстә була. Әгәр дә кипкән яфраклар арасында күбрәк курчакка әйләнә инде, ул менә бу мондый төстә була. Янында яшел төсләр күбрәк булса, мондый төскә әйләнә. Төнге күбәләкләрнең күбесенең аларның курчак кына түгел, менә күбәләкләр алар курчактан чыгалар. Аларның оялары да бар, ул курчакны саклап куя торган. Бу оя кокон дип атала. Аны корт ясый. Корт курчакка әйләнер алдыннан ул яфраклар җыя. Монда кипкән яфракта күренә. Яфраклар җыя да үз паравазы белән булай итеп әйләнеп чыга. Һәм менә шундый оя барлыкка килә. Бу оя инде кокон дип атала. Хәзер аның эчендә безнең курчак бар. Бу курчак, менә бу күбәләкләр чыга мондый курчактан. Менә инде коконнар турында сөйләгәндә, ифәк күбәләге турында әйтеп китәсе килә. Шылкапряд, аны белмәгән кеше юктыр. Шылкапряд, ифәк күбәләге, аның коконы бәйләнгәч, менә шулай итеп коконын шишәләр дә, ифәк җибе барлыкка килә һәм аннан үзегез беләсез инде, нинди нечкә, кыйбатлы материал ясыйлар, шелк дип атала инде, ифәк дип атала. Алар менә шундый нечкә җипләрдән тегелә торган материал. Күбәләкләрнең канатлары балыкларныкы кебек тәңкә белән капланган. Шуңа аларны тәңкә канатлылар дип тә йөртәләр. Күбәләкнең төсен нәкъ менә әлеге тәңкәләрдәге буягыч матдәләр, пигментлар билгели. Кайбер күбәләкләр тәңкәсез, менә монда күбәләкнең тәңкәсез шундый тәрзәләре дип атыйм мин аларны. Һәм дөньяда гел тәңкәсез күбәләкләр бар. Алар инде пыяла күбәләкләр, стеклянные бабочки дип аталалар. Алар да бик кызык. Алар кызганычка каршы безнең якларда бердә очрамый. Төньяк полюста күбрәк очрыйлар. Күбәләкләрнең төсе матурлыгы өчен генә түгел, дошманнардан саклану, кыргый табигатьтә исән калу өчен дә кирәк. Кайбер күбәләкләрнең канатлары әйләнә-тирәдәге яфрак ботакларга, агач кәүсәләренә охшаган була. Мондый күренешне мимикрия дип атыйлар. Үзләре агусыз булып та агулы, ашарга яраксыз бөҗәкләрне хәтерләткән күбәләкләрне дә очратырга мөмкин. Менә бу Данаида хризиппа, дөньяның иң данлыклы күбәләккә охшаган ул монарх күбәләге. Монарх күбәләге ул иң агылы күбәләк дип санала һәм ул шундый төстә. Һәм бу күбәләк шуңа охшарга
теләп, аны тимәс өчен шундый төскә үзе дә әйләнгән. Тагын бер кызыклы күбәләк белән таныштырып китәсе килә. Бу күбәләк инде ябалак күбәләк дип атыйлар, ябалак күзе дип атыйлар аны. Ул чит илдә, бездә андый күбәләкләр юк. Менә шундый канатлы ул. Бу инде күбрәк кичке күбәләк, сумеречная бабочка дип атыйлар аны. Кичкәрәк очырга ярата бу күбәләк. Үзе беренчедән ул шундый күренә торган төстә түгел. Һәм агач бу күбәләк сыман агачлар арасында утырса, бу күбәләк тә күренмәячәк. Ләкин аның канатларында бар рәсем, бу рәсем күзләргә ошаган. Бу күбәләк ябалакка әверелә ала. Әгәр дә инде аны куркыта торган берәр кош яки хайван күренсә, бу күбәләк канатларын менә булай итеп ача башлый. Аннары менә булай итеп әйләнә. Һәм менә игътибар белән карасак, аның түгәрәкләре күзгә ошаган. Һәм менә монда ике канаты бергә ләгеп, ябалакның борыны кебек күренә безгә. Һәм бу күбәләк артыннан килгән кошлар, хайваннар алдында кинәт ябалак күренсә, алар инде куркуннар качалар. Шулай итеп, бу күбәләк беркемнән дә күренми диярлек әйтеп була. Менә бик сирәк туа торган менә бу күбәләк Atlas attacus дип атала, чит илдән килгән. Бу кыз безнең. Бу күбәләк ашамый торган, ул төнге күбәләк. Менә аның бүксәше шундый таза, шул таза бүксә аркасында ул берничә көн яши алачак. Кырт вакытында күпме хәл җыйган, шул кадәр таза, шул кадәр зур күбәләк булачак. Бу күбәләк кичкенә үстерү өчен алар гадәттәгечә мондый зур булып торалар, канатлары зур. Һәм менә йылан башы дип йөртәләр әле аны. Менә бу канат ягына карасак, алар йылан башына ошаган бу яктан һәм бу яктан. Йырткычлардан алар йыланга ошап сакланалар. Күбәләкләр күбрәк чәчәкнең нектарын ашыйлар инде. Чәчәкнең нектарын эчер өчен аларның трубочкалары бар. Ул трубочка хоботок дип атала. Менә хәзер безнең күбәләк ашап утыра. Тагын нәрсәләр яраталар? Фруктларның согын яраталар. Апельсин согын яраталар. Банан, карарак, шундый эчергәнрәк банан булса, алар аңа бик шат. Алар 10-15 минут ашыйлар. Ләкин бу ябалакныкы, аларның бүксәләре зур, теге хәмәкләр бар бит, аларның алар тутыралар да ашау, аларның янында запас керә ала. Күбәләкләрнең дә зур итеп җәйле ала бүксәләре. Ләкин шундый зур итеп җәйлсә, алар инде эчә алмыйлар. Тук булган күбәләк ул бер җирдә тәүлек буе утыра ала. Аңа эчәргә дә тимәсәң дә аңа ул утыра. Күбәләкләр күбесе гадәттә алар караңгы төстә. Чөнки шундый якты, ачык төс күбәләкләрдә булса, алар бик күренә торган булалар. Аларны күп хайваннар, кошлар сизеп ала торган булалар. Шуңа күрә күбәләкләр күбесе алар ничектер карарак төстә, качырга җайлы булган төсләрдә. 11 ел эчендә бик күп мәгълүмат җыелды. Һәм шул мәгълүмат белән ортаклашасы килә. Шуның өчен без Экодом белән, Горьковский комический парктагы Экодом белән бер идеяны ясарга телибез. Балалар өчен фәнни лаборатория диярлек була. Менә безнең якта очрый торган күбәләкләр, анда Горьковский комический паркта да бик күп күбәләкләр очрый. Шуның базасында күбәләкләр турында түгәрәк ясыйсы килә. Күбәләкләр үлгәннән соң да файда китерүләрен дәвам итәләр. Аларның бер өлеше фәнни максатларда, уку йортларында, музейларда кулланылса, икенче өлеше коллекционерларны бәхетле итә. Мисал өчен, Россиядагы иң зур күбәләк коллекциясе Калининныкы дип санала. Аның җыелмасында 800 мең күбәләк бар. Зоология музейлары фондының күп өлеше дә коллекционерлар туплаган экземплярлардан тора.